С исчезновением языка исчезнет и нация. Капитализм – крестный отец бандитизма, а бандитизм – прародитель капитализма. И чего не выдумает женский ум, когда рядом кум. Когда обезьяны изучили человека, они наотрез отказались от эволюции. Из примет нового времени старый Арбат офонарел. Там не только фонари, там еще вообще офонарелые люди ходят. Выброшенный за борт берегов не выбирает. Не закончилось. Цитата из военной доктрины НАТО. Дураки и тараканы неистребимы. Повторяю. Цитата из военной доктрины НАТО. Дураки и тараканы неистребимы. И все же лучший смех над теми, которых сегодня рядом нет. Тени подозрения трудно смываются. Некоторые женщины не знают, где у них левая, а где правая рука, но точно знают правую руку мужа. Дураки прислушиваются к глупостям, а умные к мудростям. Дорогой читатель, если вас застали данные афоризмы, не берите это в голову, поскольку вышенаписанное не только про вас. Ассаламу алейкум. Этләр өрә. Миңа тагын өреп калды этләр. Нәрсә өтен үтер аңламыйм. Бара идем аппак таңнан мин. Беркемгә дә барып ягылмадым, авылымның бары кунагы, бу илләрдә булдым бер көн генә, урамнарны тирек тик бер урадым. Шынлык бозып, хәтта шылт итмәдем, җыермадым хәтта кошлар да. Гаебем зур икән, гаебем зур икән, онытканмын икән этләренә сөяк ташларга. Рәхмәт сезгә, этләр һәм кочыклар! Бу өреләр калмас без бер эзсез. Аптыраган идем, тема юктан шигыремә өреп кердегез, дидем мин ике аяклы этләргә. Менә һәр э, тормышта бар инде финал дигән инде. Менә мин инде Хотя үзем думаю, инде йөзне тутырырга, ну, на всякий случай яздым инде бер шундый шигырьләр инде. Веселыйрак нәрсәләр. Раз монда китте инде юмор. Менә бер көнне мин, үзегез беләсез, мин Яхин белән бер 30 еллар иҗат иттем, дуслар идек. Аннан инде аның тормышында мин дә инде шагыйрь булып үстем. Минем шигырьләргә Ул ике теге сезгә таныш җырлар гына түгел, Ялгыз агач, Серле күзләр инде, ул инде классика булды инде. Без аның да яздык аның белән рус романсы Любовь моя поздняя. Ул Любовь моя поздняя дигән романсны башкара иде Галина Вишневская. Нидә менә последний аның нинде чыгышында Казанда фурор иде. Ул багышлады. Без аның белән дус идек. Нинде гаилә белән. Без Илһам Шакиров белән в 76 году после Илһамского концерта нинде теге Ростропович безне чакырды кунакка. Без төн буе анда шигырьләр укыдык, таныштык. Шундый ул гаилә булды инде, ул даже Шакировка әйтән, бар син син тавышың, бар тегене Ля Скалага укырга. Юк, это мин татарча гына итәм инде. Риза булмады аның белән интәргә. Аннан менә хәзер генә вафат булды ни инде, атаклы безнең җырчыбыз Галина Образцова, Лена Образцова, ул аның да инде программасы шул шигырь бар иде. Ну, алар чыкты инде пластинкаларда, аны инде Рөстәм теге Ренат Ибрагимов җырлый, һәм башка җырлар, Любовь моя поздняя дигән инде җыр иде безнең. Аннан яздык без аның белән ни Себер романсы. Мин аны Себердә нидә командировка булганда бер татар кызына язган идем берничә шигырь. Шунда ни ул ди Себер романсы булып чыкты. Аны башкара ни Хания Фархи. Башкара. Так что без аның дүрт җырыбыз, без тагын да нинди наметкалар бар иде. Но менә дүрт җырыбызны Яхин белән без язган идек. Менә бер көнне анарда кунакта күрдем, шундый автограф Сибир Хакимның шундый юмор белән язган, нигә инде Яхинга аның Сибир Хакимның автографы китапта Яхинга багышлаган. Менә шулай. Э, инде э, э, Шагыйрь Сибгат Хәкиминең композитор Рөстәм Яхинга багышлаган автографы. Нигә шигырьләр белән яза. Бер карасаң, җәелеп ята арыш, яшел килен төсле, бер карасаң, уйный, дулкынлана, Яхин көе төсле. Сибгат Хәким. Мин аңа инде юмор яздым, елмаю. Хатыннар ни төсле? Бер карасаң, хатыным төлке төсле. Бер елмая миңа, бер әрли. Булсаң, диде, Сибгат Хәким төсле, яратып та куярмын бәлки. Бер карасаң, хатыным моңҗыр төсле, Яхин көе кебек ләбаса. Бер карасаң, кинәт шайтан төсле тәлилкәләр миңа ыргыта. Бер карасаң, хатыным яшен төсле, пулеметтай ата теленнән. Бер карасаң, хатыным ишәк төсле, дефицитлар ташый кибеттән. Бер карасаң, хатыным матур төсле, квартальныйны алсам эшемнән. Бер карасаң, хатыным хатын төсле, туры гына керсәм ишектән. Имеште айнык. Рәхмәт. Сирәк нидә чыгыш ясыйм, 5 елга бер генә. Шулай итеп менә берәрне. Менә ни, бүген тоже конкурсный нәрсә, 70-летие Победы. Фронтовики дигән. Памяти моему отцу, мостостроителю Сергач, Сергач Дорстроя, участнику гражданских и отечественных войн Саттару Бедердинову и его боевому товарищу, ныне генерал-лейтенанту Ивану Петренко, которого раненого в ногу младшего лейтенанта отец вытащил на себя из окружения под Кенигсбергом. Әтием нинди ул аны теге Большой театрда алар күрешә иде. Ләкин эзләде, но таба алмады. Ул икән торган Киевта. Нинди. И аннан бер көнне как раз это было 65-летиега, выступает по радио, по телевидению генерал-лейтенант и говорит, где ты, Саттар Бедердинов, который спас меня жизнь, вытащил из окружения. Вот. Әти менә инде как раз бер ел вафат иде. Мин ул нигә шул нигә аны таптым, ул генерал-лейтенантны сөйләштек. Ул менә әйтә, даже әтиеңнең сыйфаты да, даже тавышы да әтиеңнеке, мин аны э, хорошо запомнил, потому что он ко мне еще приходил не раз в госпиталь диде. Вот. Вот шуларга мин инде шундый бардовский не э, э, җыр яздым. И мы с тобой стареем, старина, Ведь времени пред кем неумолимо, И на висках белеет седина, Как будто серебром посеребрила. Наверное, мы прожили не зря, Мы брали жизнь трудом и автоматом, И пусть пришла вечерняя заря, Мы ярче пламенеем пред закатом. Помещенные пулями бойцы, С победой мы вернулись из кручины, Из-за войны мы поздние отцы, Но ранние солдаты и мужчины. Как деды говорили в старину, готовь зимой телегу, сани летом, мы заново отстроили страну, назло врагам, на радость нашим детям. Нас не пугали стужи и ветра, на трудное ходили добровольно, награды не черпались от ведра, и потому за прошлое не больно. Наш батальон заметно поредел, мы, мы к стройкам века приложили руки, а кто чего достроить не успел, достроят наши сыновья и внуки. Мой отец был мостостроителем Нижегородской области и построил около 50 мостов через Волгу, Аку, Пьяну, Дешу и другие. Потом уже после войны был призван в Москву, восстанавливать Москву. Вот памяти моего отца. Ну еще доброе, ну кем все. Мәхәббәт турында. Я всегда заканчиваю мәхәббәт темасылар белән. Чөнки мәхәббәт ул ул канатлар. Яшәү дигән сүз. Да, канат бер кешегә. Поэзия кызы. Синең өчен күпме тиргәлдем мин, Нахак сүзләр күпме ишеттем. Ялгыз башым уйга әбәлендем мин. Кырык та юк мине картайттың. Әни чаклы гайбәт сөйләделәр. Чыгар ял, я, чыгардылар яман атымны, аерырга безне теләделәр. Сүндерергә якты ялкынны. Һәм шулай да һаман хыялланып, сөям сине, сөям акылсыз, һәм сөярмен шулай мәңге янып, поэзия дигән матур кыз.